Тапшыруыбызга бүген Самара өлкәсе Тольятти шәһәреннән гаҗәеп җылы эчтәлекле котлау хаты килде. Бүген мин бер сүзен дә үзгәртмичә аның укып китәсем килә. Бәхетең мал-мөлкәт, акча барлыгы белән түгел, туганнар, дуслар булуы белән үлчәнә диләр халык. Димәк, мин миллионер. Чөнки минем күпләргә көнләшерлек булган бик якын, яраткан дусларым Асия Кашаф кызы һәм Илгиз Дәүләтша улы Мухтаровлар бар. Алар белән сезне таныштырып үтәрмен. Быелгы 2020 елны күпләре бик авыр һәм куркыныч еллардан санап киттеләр. Ә менә бу гаилә өчен әлеге ел уртак юбилейлар алып килде. Март айында Асия дустыма язмыш үзе 2 куйды. Ә менә бүген инде без Илгизнең 60 еллыгына җыелдык. Таныштырып китергә сезне ышандырган идем ич. Менә башлыйм. Бу матур пар бер-берсен нык эзләп алганнар дисәм ялгышмы. Аларның күкләрдә укылган никахы җирләргә иңеп, икесе дә бер-берсенә эчке һәм тышкы яктан да охшаш булып, матур оялары, нык гаиләләре корыла. Икесе дә алар бик тырыш шәхесләр. Бу дөньяны, тормышны чын күңелдән яратып, анардан ям һәм тәм табып яши беләләр. Биредә барыбыз да якыннар гына җыелган. Шуңа күрә беләсездер, Илгизнең озак еллар, ерак юлларга йөреп хезмәт иткәнен. Асиябез исә үз гомерен яраткан һөнәре сәүдә тармагына багышлады. Беләсез ич, 5 абыйсы янында бердән-бер кыз булып үссә дә, иркә гөлләр сыман назланып үскән падишаһ кызына әйләнми ул. Гомере буе әнисенең олы таянышы, сердәшчесе һәм ярдәмчесе булды. Аллага шөкер, матур картлыгын кичереп, 92 яшендә булган Рәшидә апа Асия белән Илгиз янәшәсендә кадер-хөрмәт күреп яшәп килә. Әлеге Мухтаровлар гаиләсенең татлы җимешләре белән дә таныштырыйм. Алма алмагаштан ерак төшми дигәндәй, булдыклы уллары һәм матур кызларын тәрбияләп үстереп, алар олы тормыш юлына бастырдылар. Бүгенге көндә инде аларның иң олы статуслары буларак, 2 татлы оныкларына әбекәй һәм бабакай булып торулары бар. Без барыбыз да Иске Атлаш авылында туып үссәк тә, язмыш дигәннәре Борма юллар аркылы Тольятти шәһәренә китереп урнаштырды. Без инде хәзер дуслашып кына түгел, туганлашып та беттек. Минем кодалар аларның туганы, аларның кодалары минем туганым булдылар. Менә шулай язмыш кылмагы булганды дигәндәй. Кадерле дусларым, чын күңелемнән сезне гомер бәйрәмегез белән котлыйм. Киләчәктә дә бүгенгедәй шат, исән сау, киң күңелле булып калыгыз. Бала-аныкларыгызның кадер-хөрмәтен күреп, сөенеп яшәсәгез иде. Бәла-хаза, шир-сырхаулар сезнең йортларны уратып уссын. Бер-берегезгә кирәк һәм терәк булып, җыйган тормышыгызның рәхәтен, бәрәкәтен күреп, шатлыкта, пар канатларыгыз кайрылмыйча яшәргә язсын сезгә Раббым. Якыннан да якын дусларыма бәхетләрен телим, акларын. Аралашып торыйк һәр вакыт, шөкер итеп яшик шатланып. Сау-сәламәт булып яшигәле, кайгы-хәсрәт безгә килмәсен. Гел елмаеп таңнар атсыннар да, көнебезне шатлык бизәсен. Авыр булса да бу тормышта сыгылырга бер үк язмасын. Гомер юлыбыз тигез булсын иде. Аллаһ Тәгалә безне сакласын. Вакытларның һәр минуты газиз. Бушка үтмәсен тик гомерләр. Гомер үткән саен кадерлерәк. Сәгать түгел, хәтта мизгелләр. Соң түгел бит әле. Яшәп калыйк, тыйып калыйк тормышның ямен. Кадерләрен белик һәр минутның, белеп яши яшәүнең тәмен. Былай да бит гомерләр тиз уза. Сизелми дә көннең үтүе. Заяга уздырмый вакытларны. Бик тиз гомер көзе җитүе. Һәр көнебез үтсен шатлык белән. Изге булсын уйлар, теләкләр, шатланып, иске алырлык булсын. Типсен әле, типсен йөрәкләр. Сезне яратып һәм хөрмәт итеп, гаилә дустыгыз Әлфия Курмакаева. Хөрмәтле юбилярлар, бар теләкләргә чын күңелдән кушылабыз һәм алда яңгыраган җыр астына сезне һәммәгезне дә биергә чакырып калабыз. Бәхетле булыгыз. Кайда гына йөрүсәк тә,
Turmuşta dostlar gerek, tanışlar bir köp bolsa da, şın dostlar bular sirek. Kaygıda da, şatlıkta da, turmuşta dostlar gerek. Ağır şokta altın kengeş, dostlardan bula bülek. Kaygıda da, şatlıkta da, turmuşta dostlar gerek. Ağır şokta altın kengeş, dostlardan bula bülek. Yaşav kışın kıyın şokta, şın dostlar gına bire. Var yakşı dostlar gına, senin halini bilen. Kaygıda da, şoklıkta da, turmuşta dostlar gerek. Ağır şokta altın kengeş, dostlardan bula bülek. Şın dostlar için kadrımında alkışlar. Birge bulik, birden bulik, şırlap yaşık dostlarım. Sizning bilen bir köngilli, bular ömür yollarım. Kaygıda da, şoklıkta da, turmuşta dostlar gerek. Ağır şokta altın kengeş, dostlardan bula bülek. Kaygıda da, şoklıkta da, turmuşta dostlar gerek. Ağır şokta altın kengeş, dostlardan bula bülek. Ağır şokta altın kengeş, dostlardan bula bülek. Dostlardan bula bülek.